Безнең гаиләдә 7 бала, 7 шатлык, 7 бәхет, 7 сөенеш, 7 борчу, 7 сагыш олар. Кай вакытта бераз киенеш. Еллар аша тапкан бәхетемә саксыз кагылудан куркам мин. Гаиләмне әрнү сагышлардан яклар өчен утлар йотам мин. Бәхет телим сезгә, балаларым, болыннарда чапкан колыннарым. Сезнең сабый чакны хәтерләтеп, үсеп килә инде оныкларым. Оныкларым, татлы җимешләрем, затлы нәселемнең дәвамы. Ата-ана өчен аннан зуррак якты бәхет була аламы? 7 бала, оныкчыклар, җәйләр җиткәч бергә җыела. Олар өчен бар җылымны бирәм, ана кыздай җыеп куйныма.